Мәскәүдә дусларың булмаса, аларны штабта табарсың. Очрашырбыз һәр чак без шулай. Татарлар бергә булуына. Татарның бик күп файдалы, кирәкле милли иҗтимагый оешмалары бар. Алар арасында мин татар штабын аерым бер күрсәтер идем. Чөнки татар штабы ул Казанда гына түгел, Татарстанда гына түгел, Мәскәүдән торып, бөтен ил белән эшләгән шикелле. Аның бармаган җире юк, катнашмаган җире юк. Мин шаккатан җитәкче Ямалиевка. Ул Түбән Камага да килеп чыга, Казанга да килеп чыга, башка урыннарга да бара, китапларда бастыра. Мәскәүдә халыкны җыя, аннары аның бик тә үзенчәлекле бер ягы бар. Ул яшьләр белән бик актив эшли. Әгәр дә без бүгенге көндә өлкән буын, урта буын белән генә эшләсәк тә начар булмас иде. Әмма ләкин әгәр дә без үзебезнең, халкыбызның, милләтебезнең киләчәге турында уйлыйбыз икән, иң беренче чиратта яшьләр белән эшләргә тиеш. Менә бу яктан караганда Татар штабы, Мәскәүдәге Татар штабы искиткеч зур гамәлләр кыла. Аларга бик зур рәхмәт һәм мин аларны үзләренең ширек гасырлык юбилейлар белән ихластан котлыйм. Төшемдә мин таш гасырга кайтып килдем. Кыргыйларга шигырьләрем укып бирдем. Шигыреңне ташка уеп яз диделәр. Шагыйрьлекнең ни икәнен шунда белдем. Тәбрик килә Татар штабын, мин аның җитәкчесе Рөстәм белән инде күптән таныш, яшь чактан ук таныш, инде аның әтисе белән Файза белән дә танышларбыз. Безнең менә Мунча ташының яраткан тамашачысы иде ул. Безгә килеп үзенең башында булган төрле кызык хәлләрне сөйләде авылдагы. Без шуннан ишетеп бик күп нәрсәләр яздык. Аның әтисе бик киң күңелле, матур итеп сөйләшә торган кеше. Шуңа күрә аларның гаиләләре чын татар гаиләсе. Шуңа күрә Рөстәм Ямалиев шулай ук шушы юл белән киткән. Үз сүзен әкрен әйтә торган кеше. Кычкырып түгел, итеп түгел, татарга кирәк әйберне әкрен эшли бара. Телне саклау юнәлешендә, традицияләрне саклау юнәлешендә яшьләрне тарту, менә ул зур әйбер. Аннан соң без Мәскәүгә гастрольләр белән килгәндә һәрвакыт үзенең ярдәмен дә күрсәтә. Сезнең штабта берничә тапкыр барганыбыз бар, кунганыбыз бар. Бик матур гына әйтеп, шунда сөйләшеп утырган чаклар да күп булды. Шуңа күрә юбилейларыгыз әле күп булсын. Барыгызга сәламәтлек, уңышлар. Сез молодцы. Әфәрин. Сәлам Мутык. Сәлам күрше. Хәлләр? Шавалай. Хамид турында ишеттеңме? Теге тозсыз Хамид. Айе. Нишләгән тагы? Ник ишетмәгәнең менә? Жак. Малай Хамидны талап чыгып киткәннәр бит. Хамидны Валлаһи талап чыгып киткәннәр. гомердә шәммим. Алда тырыл, тала тырыл Хамид. Аны бит 90-нчы елдагы бандитлар талый алмады. Между прочим, бер тапкыр ул Хамидкә налоги инспекция кергән иде. Үзләре гаепле булып чыкты. Әле һәр җылны банктан кредит алаймы? И банкны үзенә түләтә. Нык сток шен өлгән шул яктан. Малай талаганнар. Кем талаган соң? Кем талаган? Бер айлык бер бәләкәй генә шилән кебек ябык бер хатын алган бит. Мен шул вес талап, штанын салдырып, шишендиреп чыгып киткән. Белдеңме? Білем, аңладым. Әйттім мен аңа ул хатынға үйләнмәді. Ауылда бір Хамид кенә калдыр ейтін аңа үйләнмеш. Минеме, шәксән, ол хатын кызларға алдатмайым. Мен өзім 4 хатынға үйләндім. Бірсіне де алдатмадым. Аны бітін кіші біләйін сенің 4 хатын екенін, ләкин бітін кіші білмей. Сенің сүйерке ғұмырға біреу генә болды. Менә шул сүйерке 4 хатынның башына жетті дейінді. Абдулла Тукай исемендәге үзе китапханә берләшмәсе исеменнән һәм шәхсән анда эшләүче барлык китапханәчеләр исеменнән без Татар штабының юбилее белән кечкенә булса да, әмма ләкин барды юбилей тәбрик итәбез. Татар штабы ул инде киң тармаклы, күп функциялы үзәк булып тора һәм инде әлбәттә татар мөхитендә яшәүче, эшләүче, хезмәт куючы татар җанлыклы кешеләрне бер урынга җыеп
bir ortak fikirde yürütüşü kişilerini toplauşu bir üzek. Hem indi ul keng kırlı iş alıp bara. Şahsen Rüstem Abu Yemaliyev tağın keng kırlı şahıs, özünün aşık yüzlü, nurlu yüzlü buluğu bilen her vakit şakkatırıp her barşabızın özüne jelip itip duran. Şahsen Tüben Kama isiminden, Abdullah Tokay Kitaphanesi isiminden biz onu hem şuşu ştabını işkine yubileyi bilen tebrikliyiz. Şuşu koygan hizmeti hem alga tabağına koyaşa hizmetleri ömürlü bulsun. Hem indi biz bari tek oңышlar hem alga yaktı kileşek, nurlu kileşek bulsun ştabının. Bari tek oңышlar gına nasip bulsun. Rahmet.